Гайса алар белән сөйләшкәндә тагын гыйбрәтле хикәяләр сөйләде. Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаган? Күз алдыгызга китерегез. Патша угылы өчен туй мәҗлесе үткәргән. Ул чакырылган кунакларны мәҗлескә җыярга ниятләп, хезмәтчеләрен җибәргән. Ләкин кунаклар килергә теләмәгәннәр. Мәҗлесем инде әзер. Үгезләрем һәм симертелгән мал суелган. Бөтен нәрсә әзер. Кунакка килегез дип, тагын хезмәтчеләрен чакырылган кешеләргә әйтергә җибәргән. Әмма чакыруны санга сукмыйча, аларның һәрберсе үз эшләре белән таралышканнар. Берсе басуына, икенчесе үзенең сәүдә эшенә киткән, калганнары исә хезмәтчеләрне тотып кыйнаганнар һәм үтергәннәр. Патша ярсып, ул үтерүчеләрне юк итәргә, шәһәрләрен яндырырга әмер биреп, гаскәрен җибәргән. Аннан соң патша хезмәтчеләренә булай дип әйткән: "Мәҗлес әзер, чакырылган кунаклар лаеклы булмадылар. Юл чатларына барыгыз. Кемне генә күрсәгез дә мәҗлескә чакырыгыз." Хезмәтчеләр юлларга чыгып, очраган бар кешене, яманын да, яхшысын да алып килгәннәр. Бөтен мәҗлес бүлмәсе кунаклар белән тулган. Ләкин патша кунакларны карарга чыккач, анда бәйрәм киеменә киенмәгән бер кешене күреп алган. Патша аңа: "Дус, син ничек бында бәйрәм киеме кимичә килдең?" дигән. Тегесе дәшмәгән. Шуннан соң патша хезмәтчеләренә: "Аяк-кулларын бәйләп, караңгылыкка чыгарып ташлагыз. Анда елау һәм теш шыкырдату булыр" дигән. Чакырылганнар күп, ләкин сайланганнар аз. Шуннан соң фарисилар китеп, Гайсаны ничек сүздә эләктерергә икән дип киңәшләштеләр. Алар үзләренең шәкертләрен Ирод тарафдарлары белән бергә Гайса янына җибәрделәр. "Остаз", диделәр алар, "синең туры сүзле булуыңны һәм Аллаһ юлына хакыйкать кушканча өйрәтүеңне без беләбез. Син берәүгә дә ярарга тырышмыйсың, чөнки кемнең кем булуы сиңа мөһим түгел. Шуңа күрә әйтче безгә, син ничек уйлыйсың? Кайсарга салым түләү рөхсәт ителәме, әллә юкмы?" Әмма Гайса аларның явыз ниятләрен белеп: "Нәрсәгә дип сыныйсыз сез мине 200ләр" дип җавап бирде. "Салым түли торган акчаны миңа күрсәтегез." Алар аңа динар бирделәр. "Монда кемнең сурәте төшерелгән, кемнең исеме сугылган?" дип сорады алардан Гайса. "Кайсарныкы" дип җавап бирделәр тегеләр. "Димәк, Кайсарныкын Кайсарга, Аллаһыныкын Аллаһга бирегез" диде шуннан соң аларга Гайса. Бу сүзләрне ишетеп, алар хайран калдылар һәм аны калдырып киттеләр. Шул ук көнне Гайса янына саддукилар килделәр. Алар исә үлеләрнең терелүен инкар итәләр иде. Алар Гайсага мондый сорау бирделәр: "Остаз, Муса канунда әйткән, әгәр берәү ата булу бәхетенә ирешмичә үлеп китсә, аның тол хатынына бер туганы өйләнсен һәм үлгән бер туган кардәшенең нәселен дәвам иттерсен. Менә арабызда бер туган 7 ир кардәш бар иде. Беренчесе өйләнгән, бала күрмичә хатынын туганына хатынлыкка калдырып үлеп киткән. Икенчесе, өченчесе дә һәм барлык 7се белән дә шулай булган. Ахырда хатын үлеп киткән. Шулай булгач, үлеләр терелгән вакытта ул аларның кайсысының хатыны булачак? 7се дә аның ире булган бит. Сез ялгышасыз, чөнки изге язманы да Аллаһы кудрәтендә белмисез" дип җавап бирде Гайса. Үлеләр терелгәндә, алар өйләнмәсләр дә, кияүгә дә чыкмаслар. Алар күктәге фәрештәләрдәй булачаклар. Үлеләрнең терелү мәсьәләсенә килгәндә, Аллаһының әйткәннәрен сез укымадыгызмы ни? Ул: "Мин Ибраһим Алласы,
Исхак Алласы һәм Яқуб Алласы дип әйткән. Аллаһы үлеләр Алласы түгел, ул тереләрнеке. Гайсәне тыңлаган халык аның өйрәтүләренә таң калды. Гайсәнең саддукиларны эндәшмәслек итүен ишеткәч, фарисейлар бергә җыелдылар. Аларның берсе канун белгече, аны сынарга теләп, "Устаз, канунда кайсы әмер иң мөһиме?" дип сорады. Раббы Аллаңны бөтен йөрәгең, бөтен җаның һәм бөтен акылың белән ярат, диде Гайсә. Бу беренче һәм иң мөһим әмер. Икенчесе дә шундый. Якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат. Бөтен Муса кануны һәм пигамбәрләр шушы ике әмергә нигезләнгәннәр. Фарисейлар бергә җыелгач, Гайсә алардан болай дип сорады. Сез Мәсих хакында нәрсә уйлыйсыз? Чыгышы буенча ул кем угылы? Давыт угылы дип җавап бирделәр алар. Әни өчен Давыт изге рух белән илһамланып, Мәсихне хакимим дип атаган. Ул бит болай дигән: Раббы минем хакимимә, дошманнарыңны синең аяк астына күндергәнче, минем уң ягымда утырды. Шулай итеп, Давыт аны хакимим дип атый икән, ничек инде ул аның угылы була ала? Бер кем дә аңа җавап кайтара алмады. Шушы көннән алып, бер кеше дә Гайсәдән нәрсә дә булса сорарга батырчылык итмәде.